Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Прокуратура хезмәткәрләре мәктәп ашханәләрен тикшерә. Безнең 4 тәнәфестә ашырлар балалар, 1-2 тәнәфестә башлангыч класслар ашый. Яршаллы шәһәренең 1-нче санлы мәктәп ашханәсен Ишат Аипов күрде. Юллары бар, йөреп булмый. Вообще начат чистарталар. Ай буе яуган карны чистартып бетерә алалармы? Рания Абдрахманова күреп кайтты. Сөйләшәләр төрле телләрдә, аңлашалар дуслык телендә. Бу минем дус Диляра, ул тере кызы. Кайнашып яшәү бөтен төрле милләт халкы. Ул үзенә күрә бер җиңү. Татарстанның якшәмбе мәктәпләре фестивален Фәридә Мәҗидова күрде. Россия Генераль прокуратурасы кушуы буенча төбәкләрдә балаларны ничек ашатуларын тикшерә башладылар. 23 февральгә кадәр прокурорлар санитар гигиена таләпләренең үтәлешен, ризык әзерләү тәртибен, азык-төлекнең составында өйрәнәчәк. Моңарчы ата-аналар ризык сыйфатына зарланган балалар бакчалары, мәктәпләр аерым игътибарга алына. Бу эшкә Роспотребнадзор белгечләре дә җәлеп ителгән. Казан белән Ярчаллыда тикшерү ничек башланып киткәнен исә Ишат Аипов күреп кайтты. Что в каждой банке? Завтрак, это сегодня завтрак, обед. Менюда ничек язылган, чынлыкта нәрсә ашаталар, барысы да тәңгәл булырга тиеш. Азык-төлекнең кайчан китерелгән булуында карыйлар. Прокуратура моны Роспотребнадзор вәкилле белән берлектә тикшерә. Когда были поставлены? Что-то было поставлено на прошлой неделе. Тикшерү 23 февральгә кадәр барачак. Республикадагы барлык балалар бакчалары һәм мәктәп ашханәләре тикшерелә. Беренче чиратта зарлану күп булган учреждениеләргә баралар. Мәскәү районында, мәсәлән, 5 балалар бакчасы һәм 2 мәктәп аерым игътибар үзәгендә. Закон бозу очраклары табылган чиракта бу хилафлыкларга юл куючыларның эшчәнлегенә бәя бирелеп, прокурорлык чаралары күреләчәк. Күзәтчелек органнары азык-төлекнең ничек саклануын, куллану вакытын, аш-су столларының ничек эшләвен карый. Без менә сәгать 6-га киләбез. И сәгать 5-нче яртыда кайтып китәбез. 5-ләрдә. Менә шул хәтләр һаман пешерергә кирәк, җыярга, җуарга. Яршаллының 1-нче мәктәбе ашханәсенә тикшерүчеләр алдан кисәтмичә килә. Прокуратура хезмәткәрләре Роспотребнадзор белән берлектә мондагы һәр нәрсәне энә күзеннән үткәрә. Беренче чиратта азык сыйфаты һәм туклануны оештыруга игътибар бирәләр. Бу мәктәптә 793 укучы белем ала, 353 башлангычлар. Шул 353 балада Россия Федерациясе президент указы буенча алар түләмичә ашыйлар. Безнең 4 тәнәфестә ашырлар балалар, 1-2 тәнәфестә башлангыч класслар ашый. То есть есть дежурный какой-то повар, который обрабатывает процесс? Нет, классный руководитель сам открывает, дети пока моют, она ждет, они подходят, она им обрызгивает. Ашхана юынгычлардан башланырга тиеш. Тикшерүчеләр санитар таләпләр үтәлүен җентекләп карады. Тикшерүдән бер нәрсә дә читтә кала алмый. Менә мәсәлән юыну урыны, биредә сабыннар өчен савытлар юклыгы ачыкланды һәм кул киптерү җайланмасы дөрес урынга урнаштырылмаган. Төшке аш вакыты җитүгә укучылар төркемләп керә. Ризык суынмасын өчен берничә минут калагына бүленә, тик алай да тәлинкәләр ялтырап калмый. Я дома поел, я не хочу. Я все ем, все нравится. Но иногда бываю сытый, дома кушаю, а так все хорошо. Миңа балык кына ашамый, бөтен әйберләрне мин ашыйм. Мәктәп балалар бакчалары ашханәләрен очраклы рәвештә сойлап тикшерәчәкләр. Особое внимание. Беренче чиратта туклануны оештыру, ризык сыйфаты, аны саклау шартлары һәм документация тикшерелә. Тикшерү барышында җитешсезлекләр табылса, аларны төзәтү турында прокуратура тарафыннан акт төзеләчәк. Бүген Казанда кайнар аш буенча кайнар линия эшләде. Сорауларга мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге әгъзалары һәм кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил җавап бирә. Сыйфаттан бигрәк туклануны оештыру мәсьәләсенә карата сораулар күп. Шалтыратулар булды. Берничә районнардан, менә Апастан килде, Биектаудан килде шундый шалтырату. Без аларны бөтенесен карыйбыз, аннары менә депутатлар белән үзебезнең фикерләрне чыгартабыз. Тәкъдимнәр дә яңгырады. Хатын-кыз депутатлар аларның һәммәсен өйрәнәчәк. Илшат Аипов, Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Зәкиев, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Кышның инде соңгы ае башланда бездә әле дә былтыргы карны көрә бетерә алмыйлар. Татарстан шәһәрләрендә ишегалды юлларының үтеп булмаслык карлы бутка булуыннан зарланалар. Ачык Казан порталына кыш башыннан килгән 5000гә якын гариза нәкъ менә шул турыда. Бүген тагын кар өстәлде. Юлларны чистартырга нәрсә комачаулыйсың тулырак Рания Абдрахманова. Хәзер без Әмирхан урамындагы 2 балалар бакчасына илтә торган юлда бер атна элек әлеге юл чистартылмый дип сюжет ясаган идек инде. Күргәнегезчә,
хәл үзгәрмәгән. Казан мэриясенең Instagram битендә менә шушы язма барлыкка килгәннән соң дистәләгән кеше үз ишек алдында кар күрәмиләр дип хәбәр калдырган була. Бүген без адресларның берничәсен йөреп кайттык. Назарбаев урамындагы ишек алды. Монда яшәүчеләр сүзенә караганда, кичә ишек алды чистартылмаган була. Без килгәндә кар күрәлгән иде, әмма халык канәгать түгел. Все ноги сломал, пока шла. Бу урамнан йөргәндә бөтен аякларымны авыртып бетерә идем. Безгә ул яшьтәгеләргә монда юлдан йөрү куркыныч. Монысы Роторный урамы. Яуган карны тиешенчә чистартмау аркасында мондагы 2 полосалы юл бергә калган. Машиналарга каршы якка юл бирергә туры килә. Халык зарларының бер өлеше ишек алдындагы юлларны чистартканнан соң калган кар иемнәре. Без хәзер Вишневский урамының 10нчы йорты ишек алдында һәм монда карны чистартырга урын да юк диярлек. Чөнки кар иемнәре минем буйдан да биегрәк. Ну да, стоянкаларда вот кар йоган мешать итә ул. Бик мешать итә ул. Гомумән Ачык Казан порталындагы мөрәҗәгатьләрнең күбесе нәкъ менә ишек алларын, юлларны чистартуга кагыла. Кыш башланганнан бирле шундый 5000 гариза килә. Кар белән Казанда гына түгел, бөтен Татарстан буйлап көрәшәләр. Дороги видите какие? Красота. Нашел шагана алоширга. По моему мнению, что замечательно чистить. Просто не справляется, не успевает столько народу. Йөрергә җайсыз булудан тыш тагын бер куркынычы кешеләр таеп егылып җәрәхәт алырга да мөмкин. Әйтик, Казанның Адаратский урамындагы травмпунктта көнгә 100 кешене кабул итәләр. Эштән бире юлда егылган. Сейчас это падают по неосторожности. Хәзер күбрәк ишек алдында 2 юлда ялгыш егылучылар. Нигездә бик үкчәле аяк киеме кигән яшь хатын-кызлар сеңгерләрен тарттыра. Әйтик, балтыр сөягә тирәсен. Өлкәнрәкләр терсәкләре, кулларын имгәтә, койрык сөягенә уртырга мөмкиннәр. Күрнәк ишек аллары да бар. Казан үзәгендәге Сарасадыкова урамындагы бу йорт алды чип-чистам. Җыштыручыбыз да яхшы, үзебездә булышабыз ди яшәүчеләр. Безнең бит ненормированный эш көне. Менә бу январь аенда без бер ял көне, бәйрәм вакытында да ял итмәдек, ял көннәрендә дә ял итмәдек. Кирәк булганда төнләдә чыгабыз. Менә ничек туры килә, ничек өйдәгеләр булышала. Һәр вакыт шу дворда инде чабабыз тизрәк. Казанның административ техник инспекция идарәсе ел башыннан 4000 объектта карны ничек чистартылуын тикшергән. 1000гә якын хукук бузу очрагы тапканнар. Нигездә бу ишек аллары һәм түбәләр карлы булу. 105 оешма җаваплылыкка тартылган. Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген иртән Арча районының Төбәк Чыкырча авылында чыккан янгын бер кешенең гомерен үзе агач йорттагы утны ярты сәгатьтә сүндерәләр, әмма соңра коткаручылар өй эчендә 30 яшьлек ирнең үле гәүдәсен таба. Авылдашлар әйтүенчә, ул монда күптән түгел күченеп кайткан була. Соңгы тәүлектә республикада исә 14 янгын чыга. Ел башыннан аларның саны 321гә җитте. Ут күз нәтиҗәсендә 14 кеше үлде, 60 кешене коткардылар. Атна ахырында салкыннар көтелә, димәк, электр җиһазлары белән сак булырга кирәк. Янгын машиналарына карлы юллар һәм автомобильләр кумачаулы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы юл хезмәтләрен, ишек алларын тәүлек буе чистартуны сорыйлар. Махсус кызыл квадраттар ярдәмендә машина йөртүчеләрнең игътибарын җәлеп итәләр. Вайын эш хәлләренә тагын ничек булдырмый калырга соң тулырак Руслан Хыснетдинов. Казанның Займиши бистәсе бу халык кичтән яуган карны чистарта узган атнада чыккан янгын турында сөйләшә. Ул көнне агач йорт көлгә әйләнә, коткаручылар янгын турында хәбәрне соң алдык диләр. Күршеләр янгын машинасы бузланып каткан юлдан карлы урамга тиз генә кирип җитә алмады ди. Менә монда батты идрәк карга. Теге бузлык булгач күрмәгәннәр дә аларны ыргытты. Кыйга. Кешеләр җыенган монда, күп кешеләр бит булды. Тырыштык, пытались что-то кешеләргә, но булып чыкмый бит инде. Анда 2 тонна су булса, үзе КамАЗ авырлыгы какой-то. Карим хәзер пожардан соң трактор җый башлады. Бәхеткә йортта кешеләр булмый, әмма бистәдәгеләр ут күз чыга калса, ахыры күңелсез бетүе бар дип кайгыралар. Ишек алларында машиналарның күп булуы зур кыенлыклар китереп чыгара. Әйтик, 5 еллык Казанның нәкъ үзәгендә Пушкин урамында зур янгын килеп чыга алчагында дистәләгән фатир зыян күрә. Янгын сүндерү машиналары 40 минут буе урынга кира алмыйча тора. Фатирларга ремонт ясап, хуҗалары күптән күченеп яши инде, әмма кабат урамда калмасак ярар иде дип борчылалар. Куркыныч. Алам сакласын. Шулай көтеп торалар, керәләр. Тиз генә кемдер пуль белән керә, алар артыннан керәләр инде шул. Пожар, значит, будем гореть снова. Вот смотрите, как проходной двор. Янгын машиналары өчен юлның киңлеге кимендә 3,5 метр булырга тиеш. Тик бу сирәк күренеш ди коткаручылар. Күп катлы йортларда ут күз чыгу очраклары 2007 елдан башлап арта бара. Шуңа чаралар күрергә мәҗбүрләр. Мәскәү тәҗрибәсен кулланырга булалар. Күп фатирлы йортларның ишегаларына янгын сүндерү автомобильләре өчен махсус майданчыклар оештыру күздә тулган Кызыл квадрат проектын без тормышка ашыру эшләрен алып барабыз. Асфальтта күзгә күренү өчен кызыл ак томга салынса,
Bu участоктә шәхси автотранспортны кую тыелачак. Мондый усул урынга тизрәк килеп җитү өчен кирәк. Әлеге тамгалар хәзер Казанның Декабристлар һәм Батыршин урамнарында бар. Алга таба мондый билгеләр тагын берничә урамда куелачак. Особое внимание коммунальным службам. Коммуналь хезмәтләр янгын техникасы ишегалларына керә алсын өчен барлык таләпләрендә үтәргә тиеш. Урамдагы янгын гидрантларында кордан чистартсыннар иде. Фаҗиганы булдырмас өчен гади генә кагыйдәләрне үтәүдә җитә. Мәсәлән, машинаны теләсә кайда калдырмаска. Руслан Хусайнов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яршалыда декабрьдә җыллык өчен түләүнең ни өчен зур килүенең сәбәпләре дә билгеле булды. Прокуратура 183 йортны тикшерә, кайберләрендә хилафлыклар да тапканнар. Әйтик, Ремжилстрой оешмасы карамагындагы 4 өйдә түләүләрне йорттагы гомуми исәпләү җиһазлары күрсәткечләренә түгелә, узган кышта уртача ничек куллануга карап исәпләгәннәр. Алар моның сәбәбен капиталь ремонт вакытында исәпләү җиһазларының салдырылуы һәм кабат куелмавы белән дә бәйләп аңлаткан. Тагын бер идарәче Жилкомсервис җылылыкны ялгыш санаган, мәхәллә идарә компаниясендә ноябрь өчен түләнелми калган хезмәтләрне декабрь квитанциясенә язганнар. Нәтиҗәдә ел ахырында фатир өчен күбрәк түләргә туры килә. Тикшерү нәтиҗәсендә Римжилстрой, Жилкомсервис, мәхәллә идарәче компанияләре җитәкчеләре адресына торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә хилафлыкларны бетерергә күрсәтмә бирелде. Аерым алганда кабаттан исәпләү таләбе куелды, кагыйдә бозу очраклары санаулы гына. Шул сәбәпле Яршаллыдагы бөтен күп фатирлы йортларда түләүләрне кабаттан исәпләтү ихтыяҗы юк. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз, номеры 89874200101, хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Яңа елдан Татарстанда Забота дип аталган электрон платформа эшли башлады. Смартфоннар өчен эшләнгән махсус кушымта республика халкына социаль ярдәм чараларын алырга ярдәм итәчәк. Кушымтага кереп, үзең турында сорауларга җавап бирергә кирәк. Шул җаваплардан чыгып, сервис сезгә нинди ярдәм каралганын да әйтә. Шунда ук әлеге ташламаны алу өчен гариза калдырырга, аның суммасын да белергә мөмкин. Балага айлык пособие, җәмәгать транспортында йөрү һәм даруларга субсидияны кушымтада алырга мөмкин. Булган социаль ярдәм чаралары тиздән әле артачак та. Әлеге кушымтаны Татарстанның цифрлы үсеш министрлыгы әзерләгән. Әлеге кушымтада хәзер 8 ярдәм чаралары алырга була. Киләсе 2 кварталда ала бирсә бу сервисны без татартыны. Тәрҗемә итәбез, аннары елның ахырына 15 субсидияны алып булачак. Бүген республикада 101 төрле социаль хезмәт күрсәтелә, аларның күбесе төрле түләүләр һәм субсидияләр. 2020 елда халыктан социаль яклау бүлекләренә миллионнан артык гариза да килгән, шуларның 87% электрон рәвештә алына. Сейчас основным вектором является... Хәзер теләсә кайсы өлкә үз хезмәтләрен гаризасыз гына алу мөмкинлеген тәкъдим итә. Кешеләргә артык мәшәкатьләр кирәкми, төрле оешмаларга барып йөрмәү уңайлырак. Татарстанда коронавирустан тагын 5 кеше вафат, хатын-кызларга 74, 48 һәм 39 яшь булган, хиратлар исә 55 һәм 76 елга була. Соңгы тәүлектә ковид диагнозы тагын 85 кешегә куелган. Ил буенча күрсәткечләргә күз салсак, кичәге көн белән чагыштырганда вирус йоктыручылар саны 1000-гә кимегән. Ковид 16,000 кешедә раслана. Мәскәүдә 1700 очрак, Санкт-Петербургта хасталарның саны 1500 тирәсе, күршеләрдә хәл үзгәрешсез диярлек. Ульян белән Киров өлкәләрендә 170-тән артык очрак, Башкортстанда 165, Удмуртиядә 90 кеше. Коронавируска каршы вакцинаны бездә 13200 кеше кадаткан, прививканың икенче мигдарын исә 2000 ярымнан артык кешегә ясаганнар. Татарстан яңа балалар бакчаларына 2 миллиард сумга якын акча юнәлтәчәк. Әлеге программа нинди торак комплексларга кагыла, соң тулырак реальное время сайтында укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Татарның хәзер үз гладиаторы бар. Мәтияне бездә үдәйдә тугы татар телендә сөйлибез. Татарча аралашып. Только татарча сөйләшәбез. Кагыйдәсез көрәш буенча дөнья күләм дәрәҗәдә уңышка ирешкән беренче татар егете Ринат Фәхретдинов белән Илдар Сафиуллин әңгәмә кырды. Хәрби дан көнендә геройларыбызны искә алу. Бик каты матур, безнең кызлар авызларын ачып карап җирделәр. Кырыш гвардия күргәзмәсе ачылышыннан Айгөл Бәдретдинова. Рөстәм Миңнеханов бөтен дөньяга сибелгән татар халкын бер-берсе белән хат алышырга өндәде. Президент бу хакта үз Инстаграмына язды. Заманча открыткалар чыгаручы хатлар йорты сервисы барлык милләттәшләребезне татарча хат язарга һәм матур открыткалар аша аралашырга чакыра. Әйдәгез без дә кушылык дилә президент мөрәҗәгатендә.
Бүген хөкүмәт йортында Казан Digital Week халыкара форумын үткәрүгә әзерлек утырышы узды. Аны премьер-министр үткәрде. Алексей Песошин билгеләп үткәнчә, Казан Digital Week күпләрне кызыксындырырлык форум узган ел. Анда Россиядән һәм чит илләрдән 10 000 кеше катнашкан. Быел ул сентябрьдә Казан Экспо үзәгендә офлайн һәм онлайнда узачак форумга әзерлек барышы турында оештыру комитеты рәисе урынбасары Рифкат Миннеханов сөйләде. Быелгы чараның төп юнәлешләре ул мәгариф, мәдәният һәм сәламәтлек саклау өлкәләрендә цифрлы технология булдыру, киберкуркынычсызлык һәм интеллектуаль транспорт системалары. Обширную аудиторию собрали сессии, круглые столы, мастер-классы по подсистемам интеллектуальных транспортных средств и ситуационных центров, перспективным технологиям и методикам кибербезопасности, финтех-продуктов и инвестиционной деятельности. Бүген социалистик хезмәт герое Галимҗан Хаҗиев вафаты турында билгеле булды. 1949 елда ул Татнефтька бораулаучы булып эшкә урнаша һәм 45 ел дәвамында хезмәтенә тугры булып кала. Аның вакытысы рекорд куеп, Әлмәт идарәсендә зур дәрәҗәгә ирешә. Галимҗан Хаҗиев турында якты хатирәләр безнең йөрәкләрдә сакланачак диләр Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, Алексей Песошин, Азгат Сәфәров һәм башкалар кул куйган кайгынамада. Бүген Россиядә хәрби дан көне, ул Сталинград өчен сугышта җиңү көнендә билгеләп үтелә. 1943 елның 2 февралендә совет солдатлары Герой шәһәр янында немец фашист гаскәрләрен тормар итә. Бөек Ватан сугышы тарихындагы иң кан куйгыч бәрелешләрендә безнең республикадан дистәләгән 1000 солдат, шул исәптән Татариядә оешкан 2 укчы дивизиядә катнаша. 12 Татарстанны төрле елларда Советлар Союзы герое исемнәренә лаеклы. Заманында легендар совет маршалы Чуйков та татар бронекатерларыннан башка Сталинградны саклап кала алмас идек дигән бу хәрби техниканы ул чакта яшел үзендә җитештерегәннәр, танкчыларны башкалабызда әзерләгәннәр. Сталинград өчен көрәштә бөек җиңү уңайыннан бүген Казан Кремлендәге Бөек Ватан сугышы музей мемориалында Кырыш гвардия күргәзмәсе дә эшли башлады. Аның уникаль экспонатлары белән Айгөл Бадридинова танышты. По его документам, по книжке механика-водителя можно определить, в каком году, на какой технике он ездил. Фотосурәтләр танк училищесынан фронтка киткән солдатларның хатлары, танкчыларның кесә китаплары, иллеләп кыйммәтле экспонатның төп нускалары монда Милли музей фондлары һәм Легион иҗтимагый оешмасыннан китерелә. Об этом надхранение памяти рассказывается о том, что бу хакта яшь буынга сөйләргә, күрсәтергә кирәк. Безнең көрәшчеләр каһарманнар булган. Алар Бөек Ватан сугышындагы хәлиткеч бәрелешләрдә җиңү яулаганнар. Бу мәңгелек хәтер. 200 көн һәм төн, 2 яктан 2 миллион солдат, 2000-гә якын танк һәм 26 000 дәнә сугыш коралы. Татарстаннан меңләгән солдат Сталинградны яклап яу кырында ятып кала. Ә югары сланнан Советлар Союзы герое Семен Коноваловка багышлап хәтта фильмда төшерәләр. Күргәзмәнең үзәгендә уникаль экспонат. Танк училищесы офицерларының хатыннары белән чигелгән картина. Ул 1943 елның 8 мартында училищега бүләк буларак тапшырылган булган. Әлеге картина реставрациядән соң әле беренче тапкыр тәкъдим ителә. Карагыз, бу төсләргә ул җипләрдән эшләнелгән булса да, монда аерым ачык күренә. Бомба шартлавы да, совет солдатлары да, танкта. Шул рәвешле ханымнар фронтка киткән ирләрен сагынган. Судя по тому, что на нем изображено, как раз вознаменование победы под Сталинградом наших войск. Монда ниләр сурәтләнгәнен исәпкә алсак, картина безнең гаскәрләрнең Сталинград янындагы бөек җиңүенә багышлап иҗат ителгән. Бу җиңүдә танкчыларның роле зур. Бу рәсемне ясаган хатын-кызларның туганнары әлегә табылмаган. Хотя вы сейчас подали очень интересную идею, я думаю, им было бы приятно прийти и посмотреть сейчас на это панно. Я думаю, что мы займемся этим. Кырыш гвардия күргәзмәсен балалар айруча үз итте. Хәрби киемнәр, сугыш кораллары, танклар җәлеп итә аларны. Балаларга шундай үзебезнең илебез турында, Бөек Ватан сугышы турында күбрәк белсеннәр өчен, күреп белсеннәр өчен бик кызыклы дип таптык. Бик каты матур. Безнең кызлар авызларын ачып карап җирделәр, бу матурлыкка тәвәтиләрен искә төшерделәр. Патриотик тәрбия буенча да безнең өчен бик кирәк. Күргәзмә әле 3 ай дәвам итәчәк. 9 майга исә тарихның яңа сәхифәләрен ачкан тагын бер күргәзмә әзерләнә. Ул шулай ук Кызыл армия һәм безнең солдатларның сугыштагы батырлыгына багышланачак. Айгөл Бадридинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Түбән Камада яшәүче Бөек Ватан сугышы ветеранын 95 яшьлек юбилее белән үзенчәлекле итеп тәбрикләделәр. Николай Матросовны котларга якын тирәдә яшәүчеләр дә җыелды. Өенә үкереп котларга пандемия комачауласа да, сугыш батырын игътибарсыз калдырырга теләмәгәннәр. Николай Матросов 1943 елда китеп, Ирак көнчыгыш фронтында хезмәт итә. Хәзер дә шәһәр тормышында бик актив катнаша. Бүген ишек алдында бәйрәм оештыруга ихлас күңелдән шатланды. Поздравляем!
үшін благодарен. Шундый бәйрәм оештырганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Үз вакытында җиңү өчен без үзебезне кызганмадык. Сөйнечле хәбәр инде ниһаять 21-нче гасырда Татарстанның үз гладиаторы барлыкка килде. Дөньядагы катнаш көрәш төрләрендәге иң дәрәҗәле лигада беренче тапкыр татар егете белән килешү имзаланды. Ул Ринат Фәхретдинов. Үзе Саранскида туып үссә дә, Казанны үз итә, чөнки спорт белән ул нәкъ безнең башкалада шөгыльләнә башлаган. Хәзер чемпион үрнәгендә республикада лига спорт төрен үстерергә ниятлиләр. Бүген бу хакта матбугат конференциясендә сөйләделәр. Аның белән Илдар Суфилин дә әңгәмә кырды. Ринат, исәнмесез? Исәнмез. Ринат, менә әйтегез әле, сез UFC, ягъни халыкара сугышчылар сәнгатендә иң дәрәҗәле оешма белән килешү төзегән бердән-бер татар спортчысы. Әлеге вакыйга сезгә тагын нинди җаваплылык исти? Мин бик шат, мин бу нәрсәдән бик горурланам. Мин бу дәрәҗәдән бик шат. Татарстанда әлеге спорт төрен үстерергә телисез. Ниндирәк планнарыгыз, максатларыгыз бар? Мин Казан шәһәрендә үстем. 10 яшемдә мин язылдым секция вольной борьбы, секция көрәшкә мин язылдым, поэтому Казан ул минем шәһәрем. Мин татар кешесе, мин хочу, чтобы Татарстан шәһәрендә бу вид спорта күтәрелсен. Сез бик мотор татарча сөйләшәсез, милләтне яратасыз. Гомумән каян киләсезгә булай татарча белү? Әти-әни бездә өйдә только татар телендә сөйлибез. Татарча аралашасыз? Только татарча сөйләшәбез. Өйдә ярыйсыз бит инде спортчы кеше, ул өйдә тормый да барыбер күп вакытта күнегүләр, ярышлар менә чит илләрдә буласыз. Шундый шартларда да телне саклап калу өчен нинди сире бар? Тел саклау ничәгә теле бездә ул обязательство кебек. Безнең окружениебыз телне сакламаса кем сакласын? Сезнең кушаматыгызда шундый көчле яңгыр, гладиатор каян килеп чыкты ул? Гладиатор китте залда, если не ошибаюсь, минем тренером куштырды. Мин бик киносын карарга яртайдым гладиатор исемле. Воин, гладиатор, сражение, мин ул нәрсәләрне бик яратам, и учаннан калды. Сез менә беренче көн элек кенә Абу-Дабидан кайттыгыз. Ул сезнең өчен икеләтә шатлыклы вакыйга булды. Беренчедән 55 секундта җиңү һәм инде менә шундый дәрәҗәле оешма белән килешү төзү. Хис кичерешләрне әйтеп китсәгез. Без бардык Абу-Дабига ярышырга һәм отырга и ничә телә дальше планов не строили. Шулай булды, что Дана Уайт күрде мине, ошады минем нокаутом, һәм сүзләрем после нокаута, и шуннан соң предложил контракт, ничәгә тергә мин хәзер дә ошаны булмый. Ринат, менә теләсә инде ярышка чыккан вакытта, әлбәттә җиңүдән тыш тагын нинди максат белән чыгасыз? Мин в первую очередь хочу күрсәтергә, что татар малайларында, татар халыкта бар чын ырышчылар, чын ничәгә телә воиннар, что безнең характер ничәгә тергә көчле, не сломить. Менә татар булуыгызны күрсәтү өчен рингка милли киемнән түбәтәйдән чыгарга исәп юкмы шул? Түбәтәйдән чыгарга организация UFC Dana White кушса чыгарга, потому что Хабиб чыга национальный папахада, и минем желанием чыгарга именно татар түбәтәйдән. Нинди татар милли ризыкларын яратасыз? Безнең авылда бик яраталар казы, эчпешмак, беләш, әни бик тәмле пешерә. Бик чакчак яратам. Но диетага утыргач придется эчпешмак, чак-чак уже да, аларда уже ярамый башлады. Ринат, әңгәмәгә син бик зур рәхмәт, уңышлар сезгә һәм алдагы очрашулар насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Татарчада яхшы бел, русчада яхшы бел, икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы теле. Татарстанда эшләп килүче якшәмбе мәктәпләрендә республикада яшәүче барлык халыкларның туган телләрен, гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлекләрен дә өйрәтәләр. Аларда белем алучы балалар бүген этно-мәдәни фестивальдә үз осталыкларын да күрсәтте. Бу тантана 2014 елдан башлап 2 елга бер тапкыр уза. Бүген Казанның халыклар дуслыгы йорты сәхнәсендә Чуваш, Молдаван биюләрен, Дагыстан лезгинкасын, төрек җырларында Фәрүзә Мәҗитова тыңлап кайтты. Яшьләре дә төрле, милләтләре дә, әмма барысы да бер ансамбльгә йөреп, бер-берсенең милли киемнәрен кияләр, җырларын өйрәнәләр. Бу минем дус Диляра, ул Дерек кызы. Хәзер ул сезгә җырлый. Бас кызым әпипә, син басмасан, мин басам. Безнең ансамбльдә төрле милләтләр бар, татарлар, русчалар, армянлар. Без коллективта бик дус. Татарстанда
этне мәдәни компоненты булган белем үзәкләре һәм якшәмбе мәктәпләре 42. 2 елга бер тапкыр алар шулай фестивальгә җыела. Монысы зона этабы. Быел республикада яшәүче 170 тән артык халык вәкиленең һәрберсен катнаштырырга тырышканнар. Шушы йортта очрашып, бөтен Себергә кайнашып яшәү, бөтен төрле милләт халкы. Ул үзенә күрә бер җиңү, үзенә күрә бер бәхет дип саныйм мин. Әрмән кызлары Мария белән Татевикның Казандагы якшәмбе мәктәбендә укый башлауы да бәхет эше булган. 12 ел элек Казанга күченгәч, әти-әниләре туган телләрен унутмасыннар өчен монда биргән. Чтобы не забыть историю нашего народа, Без 10 елдан бирле Казанның халыклар дуслыгы йортындагы якшәмбе мәктәбендә укыйбыз. Без өйдә әрмәнчә сөйләшәбез. Шуңа безнең өчен тел өйрәнүдә кыенлыклар юк. Монда йөргәч традицияләребезне, йолаларыбызны онытмыйбыз. Бу Дагыстан төркеменә йөрүчеләр араларында татарлар да, төрекләр дә бар. Малай кызлар лезгинканы аеруча ярата. Мы все дружим. Мы всегда поддерживаемся. Якшәмбе мәктәбендә укучылар шуның белән аерылып тора да. Алар кечкенәдән төрле милләт вәкилләренең традицияләрен күреп өйрәнеп үсә. Үзең төрек булып татарча җырлау, татар булып рус халык җырын сузу берни түгел. Калинка, калинка моя. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Узган елны Татарстан гүзәллек конкурсында җиңүче кызларның икесе дә сары чәчле булса, быел кара чәчлеләр. Бүген алар хис кичерешләре белән уртаклашты. Исегезгә төшерәбез, Татарстан гүзәллек конкурсының финалы 30 гыйнварда үтте. Мисс Татарстан исеменә 18 яшьлек Дина Юнусова лаек. Ул КФУның юридик факультетында белем ала. Конкурста беренче тапкыр катнаша, ләкин бу аның әнисе белән икесе арасындагы сер булган. Әтисе конкурста катнашуы турында финалда гына белә. Мисс Казан исемен исә 20 яшьлек Ләйсән Тахирова яулый. Ул да КФУда укый. Быел гүзәллек конкурсы ТАССРның 100 еллыгына багышлана. Әти белмәде мин бу конкурста катнашканны. Һәм әнә квартирада кычкырып җибәргән, "Зура, минем кызым җиңде" дип җылап җибәргән. Әтәй уже белде инде. Һәм миңа сразу әйттеләр, мине кытладылар. Стиль нашего конкурса. Быел безнең конкурс этник стильдә уза. Кызлар милли киемнәрдә чыгыш ясады. Гүзәл Яхинаның Зләйха күзләр начар романынан алынган Сәмрук кыш образы конкурсның төп үзенчәлеге була. Ул бит камиллеккә һәм гүзәллеккә омтылучы кыш. Кызларыбыз да үзләрен ышанычлырак хис итте. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар телибез һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. И вы скажете: я вижу. Лазерная коррекция зрения LASIK 14 900 рублей. Фемто LASIK 48 000 рублей. Клиника «Третий глаз». Яңа банкет залы ачылган. Кайда, нинди икәнен хәзер белерсез. Татар эстрадасы артистлары белән тантаналы мәҗлесләрегезне онытылмаслык итеп үткәрербез. Якты, иркен, сөембикә банкет залы сезне көтә. Ноксинский спуск 3-нче йорт. Телефон 8987 290 55 54. 9 февраль Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел уңаеннан 8-нче сезон концерт программасында тәкъдим итә. Рәхим итегез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда явым-төшемнәрдә җил дә туктай. Республикабызда һава шартлары үзгәрә, явым-төшемнәр кими, һаваның дымлылыгы арта. Көндез температура урыны белән -15 градуска төшә, төньяк көн чыгышта 9 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста көн болытлы булачак, җил көн батыштан уртача тизлектә исә. Тотрыксыз температура тәэсирендә юлларда бозлавык игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә кичкә таба бераз кар явуы көтелә. Температура шулай ук 9 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава көтелә. Көндә чыккан кояшка, көндә сөенмәсләр иде ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикозы нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз.
Ноги болят, отекают, судороги по ночам. Пора к специалисту. К кому же обратиться? Клиника варикоза нет. Сегодня скидка 50%. Прием с УЗИ всего 990 рублей. О, какая выгодная цена. Запишите дедушку и меня. Клиника варикоза нет на Достоевского. 212 20 40. Qozonda kech bilan vaq qor yog'ishaq 10 gradusga qadar sovuq. Kunchig'ishdan o'rtacha tezlikda jil. Atmosfera bosimi tirkimish bag'anasining 756 mm tashkil etadi. Havoning shog'ishtirmacha dimliligi 85%. Yerning magnit qara tinish. Bugunga mana shular, esanemin bo'lasiz.